Birinci proyektim Ulu Muhammed'e adlı heykel koyu kazandı. Elbette müracaat etkeş devletke prezidentlarımızga desen onlar kerek akmıyorlar, qarıyorlar. Onlara min şükür, min rahmet Ulu Muhammed'e çünkü bizning şunday işinchi aytaylarında başkalar Rusiyanın deyip adlı heykel yok. Avropada mena көп bulurga туры келді. Әләни зур шәһәр булмаган yerdə də Париж белән инде башка шәһәрләрне әйтәсе юк. 5-6 heykel атлы heykel. Бездә берәү дә юк. Менә Елабугадан Ибрагим ханга ниһаят куйдылар. Milli иже үзегез беләсез Казанда әләни күренмәй, хотя туристический бом диләр инде без инде менә хәзер Россиядә иң йөри торган посещаемый инде шәһәрләргә әйләнеп киләбез. Нәрсәдән алай булып килә? Значит, безнең архитектурный шәһәр башларында кыюлык җитмәйме, нәрсәдер шулай үзләренең или татар җанлыгы җитмәйме, нәрсәне аңлатып бире булмай, вот ничектер сүзләре үтәлмәйме, нәрсәдән алай килеп чыга, или традициягә бәйлеме бу электән булмагач. Әгәр менә бу проект үтсә, Ulu Muhammed heykeli koyuğa, ol bulup çıgar indi eşinci simvolu, birinci simbike, Kul Şerif, bu eşinci milli izini küçete tırgan eşinci simvolu Ulu Muhammed. Ol indi üzerine orunu, layıklı orunu alıp, küçetir ise bu Kazan Tatar kalası, ol kilip, nihayet kilip çıktı sakçısı.